Хәерле көннәр һәммәгезгә дә дуслар. Бүгенге тапшыруны башлап җибәреп, беренче сәламны бердән 2 хатын-кызга юллыйсыбыз килә. Игезәкләр, Усманова Наилә Рәхимҗановна һәм Караева Равилә Рәхимҗановна бүген үзләренең онытылмаслык гомер бәйрәмнәре, матур туган көннәрен каршылыйлар. Шул уңайдан безнең тапшыру аркылы тормыш иптәше Рөстәм Касымович Усманов, уллары Рафаэль һәм Илзар, киленнәре Динара һәм Эльвира, оныклары Диляра һәм Ильяс ихластан котлыйсылары килә. Дөрестән дә, минем яраткан тормыш иптәшем, газиз әниебез һәм әбекәебез гомере буе үзенең туган көн бәйрәмен уртакка бер туган сеңеле Равилә апа белән бүлеп килә. Алар бер-берсенә тыштан нык охшаган булсалар да, хылыклары белән капма каршы кешеләр. Берсе ут булса, икенчесе агым суаның. Икесе дә дип әйтергә кирәк, бу тормышта үз урыннарын таба алып, хатын-кыз бәхете молдан татыган шәхесләр. Икесенең дә шөкер Аллага тормышлары тулы. Балалары үсеп, җитеп урнашкан. Хәтта әби статусына да әниебез икенче тапкыр инде иреште. Якыннардан да якынрак булган кешеләребез. Икегезне дә матур туган көннәрегез белән котлыйбыз. Иң мөһиме, матур гомер, саулыклы гомер телибез. Тик хатның азагында айрым сүзләрне үз әниебезгә, Наилә Рәхимҗановнага алдагы шигъри юлларны багышлыйсыбыз килә. Әни, 2 улың үсте бөркет төсле. Гаилә корып инде өлгерде. Бу тормыш бит сине күп сынады. Бер җылатты ул, бер көлдерде. Җиңел булмагандыр әти белән сезгә безне үстерергә яшь чакта. Барысы өчен рәхмәт укып сезгә терәк булырбыз дибез карт чакта. Котлы булсын синең туган көнең, җылы теләк бездән кабул ит. 100 яшеңә кадәр бүгенгедәй матур булып, исән булып җит. Кадерле Наилә Рәхимҗановна һәм Равилә Рәхимҗановна, без дә сезнең тарафка юлланган котлауларга кушылабыз һәм гаиләгез сайлаган матур җырны тыңларга чакырабыз. Яныңа ашкынып
Яшәтик кадерләп, яшәтик яратып, хөрмәтләп булгайган көн.